Исәнмесез, минем исемем Гөлнар Сәфәрова. Сез TMTV телеканалында музыкаль реалити-шоу «Яңа йолдыз» проектын карыйсыз. Әлеге проект Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән тормышка ашырылды. Яңа йолдыз татар эстрадасында үз урынын булдырып, сәхнәдә балкырга теләгән яшьләр өчен. Бүген кастингның 3нче көне вакыйгалар кызганнан кыза бара, инде сайлап алу туры аша шактый егет кызлар үтте. Сайлап алуны мәртәбәле жюри әгъзалары башкара. Кемнәр алар? Әйдәгез искә төшерик. Алыштыргысыз Лина Арифуллина. Рәсәй актрисасы, режиссер, продюсер, бик күп телевизион проектларының авторы һәм җитәкчесе. Аның проектлары «Фабрика звезд», «Тюрк Вижн», «СТС зажигает суперзвезду» һәм башкалар. Шулай ук быел безнең белән кабаттан Зөлфәт Хаким, Татарстанның халык язучысы, драматург, шагыйрь, татар эстрадасына яңа сулыш алып кергән автор башкаручы, меңәрләгән татар халкының яраткан артисты. Быел Яңа йолдыз проектында жюри әгъзасы буларак беренче тапкыр Данир Сабиров. Җырчы, пародист, юморист, Татарстан Республикасының атказанган артисты. Тагын бер жюри әгъзасы Филүс Кахиров, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты, Татарстанның алтын тавышы. Яңа йолдыз проектының жюри әгъзалары исемлегендә тагын бер исем, ул Ильвина. 2007 елда Барс Медиа компаниялар төркеме оештырган Йолдызлар фабрикасы аша танылган җырчы, дизайнер, продюсер. Yaratan min çeşet islerim, güle giden dağırım, aldardın masin, yaşlığımın kaynar hislerim, güle giden dağırım, aldardın masin, yaşlığımın kaynar hislerim. Әдилә, рәхмәт. Әдилә үзенең анкетасында шулай ук язган иде, халык җырларын башкарырга бик яратам, аларны чын күңелемнән ирештирәм дип. Зөлфәт абый сезгә бик ошады бугай. Бик матур, бик яратам бу җырны. Бу кыздагы шул хәтле чиктеп әйтим, шулай ук ул җырны бик яратып башкарды. Бу 60 елларда ук язылган, әле иртәрәк тә бәлки, узган гасырның 60 еллардагы җыр бит инде ул. Менә шундый яшь матур кыз, шуны башкару бу заманда ничектер. Яшь матур, озын буйлы, сәхнә янды кешеләрне ярата. Менә мин дә шуны уйлап куйдым әле мин нинди зур биек үкчәләрдә. Бик ошады миңа. Тавышы да көчле кебек тоелды миңа, Филүс. Нәрсә диярсең? Зөлфәт абый белән килешмәй булдыра алмыйм, бу җырны үлеп яратам мин. Үзем башкарганым юк, ләкин мин аны тыңларга яратам һәм хатын-кыз башкаруында күбрәк яратам бу җырны. Һәм шуны гына әйтәсем килә, Әдилә, киләчәктә бу әле менә бу конкурста синең киләчәгең ничек буларансын әле коллегалар әйтеп үтер, аннан соң соңрак нәтиҗәсе билгеле булыр. Менә милизмнарны кушасың бит инде, бурмалар дип әйтәбез инде, әйме? Артыгы кирәкми аның. Теге такытка сыеп бетәлмичә алары кирәкми аның. Аның кайчагында тургарак җырласаң да, бигрәк тә беренче куплетларда аны әз-мәз генә тәм өчен генә кушып җибәрсәң, ул күпкә яхшырак. Теге такытка сыеп бетәлмисең, киләсе фразаны башларга кирәк. Син әле тында алып өлгерә алмыйсың, шуңа күрә. Монсы инде сиңа бер төрле киләчәккә бер киңәш кенә инде. Данир,
Елмай зинһар өчен. Мин сине болай күрә алмыйм. Йо, мин Данир ул һәрвакыт уйлый. Ул уйлый, кешене рәнҗетмәскә дә тырыша. рәнҗетмәүдән түгел. Аңлыйм, менә Зөлфәт абый нәрсә әйтте, 60-нчы елларда шушылар һаман 60-нчы ел белән бара алмыйбыз Дип бит. аптырап утыра, Проектның 86 елда исеме туган яңа Данир. йолдыз. Ниндер яңалык, матур җырлый сүз юк. Мин үлсәм дә аның кебек җырлый алмаячакмын. Юк, Сүз юк. яңа йолдыз бит, яңа җыр түгел. Яңа җыр түгел, яңа Бәлки, йолдыз. ну менә монда яңа форматта Сиңа яңа йолдыз ул җырларны башкарса менә шулай матур итеп начар. Менә монда шуңа жюри әгъзалары да шулайдыр. Яңаша чыгышлар ясаган җегетләрне, кызларны Зөлфәт абый кабул итеп бетәлми, һаман элеккегесен сөйли ул. Мин элеккегенә дә каласы килми, төрле юнәлешләр Шуңа булырга менә монда тиеш. сугыш башлана соңрак. Мондый форматта җырлаучылар булды бит инде. Академ тавышлары белән дә чыктылар, җырладылар. Юк, мондый матур кызлар бик сирәк чыга. Так, матур кызга матур кыз нәрсә дияр, Эльвина? Беләсезме, мин менә бу як белән дә килешәм, бу як белән дә килешәм. Әйе, чыннан да бик матур тавышлы. Чыннан да тембры да матур, чыннан да халыкчан җырчы. Әмма дә ләкин дөрестән дә бу проект, Татар моңы түгел. әйе, бу проект әзрәк башка төрле. Бу монда тавышны гына түгел, монда хәрәкәт тә кирәк, сөйли белү дә кирәк, үз-үзеңне тоту да кирәк. Төрле форматларда эшли торган проект бу. Чөнки монда бит әле башка этапларында узырга кирәк. Друзья мои, мне нравится, что вы так разделились, у вас такие разные ощущения. Знаете, ну просто милая девушка и милая и шикарная песня, там легендарная песня, которая напоминает всем поколениям, это не критерий, на мой взгляд. Поэтому для того, чтобы я на все это смотрю, знаете, я вот хорошо, что я не привязана к, ну скажем так, к такой плотной истории, хотя корнями, так сказать, я вообще и татарка, но тем не менее. Вот хорошо, что я не знаю подробностей, в отличие от моих коллег. Надо учиться. Потому что это все поученически. А мы сейчас говорим об вокальном конкурсе, где в итоге выходит артист. И за этот период нашего конкурса, за все эти, скажем так, серии шоу, я думаю, что вы пока не успеете созреть как артистка. Поэтому нужно просто еще учиться. Әдилә, тавыш бирүгә күчәбез, без жюри әгъзаларының фикерләрен белдек. Әгәр дә аларның күбесе сиңа мөмкинлек бирсә, син димәк алга таба үтәсен дигән сүз. Зөлфәт абый, Мин мөмкинлек бирәм. Филис, Мин мөмкинлек бирәм. Эльвина, Мин мөмкинлек бирмим, кызганыч. Данир, Ну, мин дә үз фикеремдә калам, барыбер да мин мөмкинлек бирмим. Лина. Но я уже сказала, да, выше. Поэтому, повторюсь, я вам пока на сегодня шанс не даю. Безнең конкурсантыбыз Әдилә 2 кеше мөмкинлек бирде, 3 кеше юк дип җавап кайтарды. Рәхмәт бик зур. Әллә синең, әллә синең, әллә синең яулыкларың, әллә синең шигелгән юлларыңа, әллә сирин, әллә сирин, әллә сирин юлларыңа шигелгән юлларыңа, әллә сирин, әллә сирин, әллә сирин юлларыңа сибелгән. Спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо. А давайте, знаете, простите. Вы, наверное, волнуетесь? Я вас понимаю. Волнуюсь. Мы тоже, вы не поверите, потому что мы отвечаем за конкурсы, мы хотим, чтобы нам попались все прекрасные артисты. Можете еще раз исполнить, но я попрошу очень Эльвина вас подойти к нему. И возьмите, пожалуйста, за руку к Эльвине и спойте ей эту песню, если вас это не затруднит. Это актерское задание.
Актерск, Жоқ, актерская. ол былай да Эльвинаға қарап жырлады бүтін жырын тігі. Бүтінізге де қараймын енді. Нет, алдама. нет, подождите. Одно дело пел, посвящал, а другое дело возьмите ее руку. А теперь посмотрите на меня, пожалуйста. Скажите, у Эльвины какого цвета глаза? Нет, на меня смотрите. Зеленого. Зеленый у тебя? Серый. Может, свет так падает. Вот так-то. Вот так вы разглядываете людей. Я просто из-за того, что вы поете, и вы все в себя поете. Вы закрываете глаза и не видите людей. А вот сейчас, пожалуйста, держа руку Эльвины, спойте нам эту песню и чувствуйте ее сердце, ее руку, если вас это не затруднит. Если что, вы на страже. Артык іреп кетме. Друзья мои, если что, уважаемые, вы подхватите. Вы можете с ней погружиться. И нам пойте. Әләсирин, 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 юлларыңа әләсирин, шигелгән. Юлларыңа әләсирин, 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 юлларыңа сибелгән. Юлларыңа әләсирин, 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 юлларыңа сибелгән. Дальше, дальше, на нее все. Яшим инде синең сагыш, синең сагыш, синең тавыш. Яшим Руку ее помните, руку, помните ее руку. Синең сүз мөмкин мәсәмә танышырга, табышырга, кавышырга мөмкин мәсәм сиринсез. Гениально, спасибо, спасибо. Что вы сейчас чувствуете? Волнение. Ну, клево же. Ну да. Штормит. Это же Да. отлично. Артиста должно немножко Это колбасить. адреналин. Конечно, конечно. Хәтта сүзләрен бутап җибәрде теге. Илвинага карагач бутала ул. Эльвина минем каршыга килеп басса, минем дә сүзләрен онытырмын. Данир, микрофонны алгансың икән, әйдә сөйли башла. Нәрсә җитте сиңа, нәрсә җитмәде? Но Эльвина белән жырлагач, нирәк мин киресенчә нотага эләкми башларсың дип уйлаган идем. Чистарак жырлады. Килешәсезме? Икенче жырлавында. Ну, андый әйбер дә бар. Беренче чыгышта барыбер теге, беренче чыкканда сәхнәгә икенче чыгу аермалы әйбер инде. Сиңа теге Лина ханым ышану кертте үзеңә дип әйтик инде. Монда бит инде бөтен. Тынычландырды әзрәк. Ну, әйе, бөтен булган целый Эльвинаны чыгарып бастырды, әле беркемгә дә чыгармады. Берәр яшьрәк кыз булса, мин дә каршы түгел. Рәхмәт, Данир, Эльвина сиңа ничек ошадымы? Әйе, мин тавыш бирәм, мөмкинлек бирәм, үтә алга үтә. Дөресен әйткәндә, бу минем өчен дә беренче шундый тәҗрибә, опыт диясем килә. Минем әле мондый рольдә булганым булмады. Дөресен әйткәндә, әмма дә ләкин мин инде сиздем, ул минем кулны ничек каты итеп кысканнары. Yo, хореография мощная была. Биякка да әйләндерде, тегиякка да әйләндерде. Это же уйлап табырга кирәк бит. Әйләндереп кенә салмады. Менә кайткач ирен күрсәтер әле. Дигәндә монда әйләнеп йөрүемне. Кисегез бу моментны. Күрсәтмәгез. Миңа генә җибрәгез, пожалуйста. Әнигә күрсәтүне кайтып. Дөресен әйткәндә, шуннан да икенче тапкыр җырлаганда ул инде ачылды, үзе ничектер менә нидер бер рольдә кебек хис итеп җырлады. Шуңа күрә миңа калса, аңа күбрәк менә шундый экспериментлар биргә кирәк әле, этюдлар биргә кирәк, өйрәнергә кирәк. Чөнки бу егеттә потенциал күп. Зөлфәт әфәнде, Потенциал бар, мин әлегә шуны гына әйтә алам. потенциал бар. Филис, Беренче чыкканнан ук мин кешенең күзенә карыйм әлбәттә, ничектер аның тышкы кыяфәтен дә искә алам. Әлбәттә аның күңеле саф. Шуңа тавышы да шуны күрсәтә, ләкин вокал белеме бик юк. Рәсми рәвештә укымасаң да ниндидер тыңлап та өйрәнеп була бит. Тәҗрибә юк кебек синдә бара. Ничектер менә ничек бара, менә ничек бәлки чактан шунда мыңгырдап кына үз алдыңа йөрисең, шуның кебек кенә синдә. Әгәр дә тотынсаң, синең мөмкинчелекләрең бар.
Башлыйбыз Зөлфәт әфәнде сездән. Мөмкинлек бирәсезме, юкмы? Мин мөмкинлек бирәм. Филипс, Мөмкинлек бирәм. ике кеше сиңа мөмкинлек бирде. Данир, Үземнән алып әйтәм, менә мине кайчандыр шушы әйбер кеше әйтте. Мин укыдым Салзакичнең актеры татарской эстрады бүлегендә. Гомергә миңа салаты тинеп бирәс. Ну, аның белән мин риза. Мин җырчы түгел, ләкин харизма дигән әйбер бар бит. Икенчесе үз өстеңдә ул менә әлдә шул вакытта ул миңа юк дип әйткән әле. Дим мин. Менә шуңа күрә бу очракта мин сиңа юк диям. Мөмкинлек бирмим. Рахмәт. ике кеше мөмкинлек бирде, бер кеше юк дип әйтте. Эльвина, Ты же танцевала с ним. Мин тиз өйрәнәм. Анкетадагы менә язуны онытмагыз, пожалуйста. Мөмкинлек син борчыласың? бирмим, кызганыч. Рахмәт. Икегә ике. Ике кеше мөмкинлек бирә, ике кеше мөмкинлек бирмим дип әйтте. Хәлиткеч тавыш Линада. Ну не просто, я к тебе прониклась, потому что когда даешь упражнение ученику, учитель уже включается, если честно. Но напомню, это профессиональный конкурс, очень сильный. На мой взгляд, надо еще подзаниматься. Еще нужно, так сказать, набраться знаний, вокальных в первую очередь. И я на ЛДС 4 тебя будет ждать. Сегодня шанс я не даю. Зор рахмәт безнезгә. Иршат, рәхмәт синең үзеңә, бу сиң алга таба барырга тәргиш булсын. Ярыймы? Синең белән Зор рәхмәт. саубуллашабыз, киләсе конкурсантка күчәбез. Хәтфәгә түренде киң игене кырлары, иркәли күңелне тургайлар җырлары, яшидер улы кырлар, гөлсезне сагынып, көтәдер ясайын яшел шәл янына. Turgaylar, siz yalgış itməgiz, tuğan yak kırların kaldırıp gitməgiz. Turgaylar, siz yalgış itməgiz, tuğan yak kırların kaldırıp gitməgiz. Игорь, рәхмәт. Игорьне барыбыз да, Игорь Дмитриевны яхшы беләбез, ничә еллар дәвамында. Мөмкин мин башлап Ул җибәрәм. эстрада тирәсендә, һәрвакыт эстрадада. Ну, Данир, бу очракта мин берничек тә бәя куя алмыйм хәзер. Кайчандыр мине җырларга өйрәткән кешегә дип әйтим, мине аңлаткан, монда былай сузырга кирәк. Игорь, син аңлат әле безгә, син нишләп нишләп йөрисең син монда? Вообще-то Бу теге искечә яңа ел дигән кебек. Килдем үземне күрсәтергә халыкка. сине күреп туйдык инде. Сине, Игорь, мин мөмкинме бу очракта мин бәя, ну ничек менә бергә укыган, бер чорда укыган егет. Бу очракта мин, ну дөресен әйтәм, хәзер мин аны белмәгән кебек тә кылана алам, но мин алай булдыра алмыйм. Юганнан соң нәрсә әйтәсем килә, шуннан да беренчедән мин шат Игорь сине күрергә монда.
Аннан соң мен синең мөмкинчелекләрен бик яхшы беләм. Төрле ул рус телендә дә, инглиз телендә дә җырлар башкара. Аның диапазонын беләм, нәрсә эшли алганын беләм. Ул бит готовый продукт. Менә аннан иртәгә үк барлык телевидениега, барлык радиоларга аны бирергә генә. Нәрсә эшләргә синең белән? Филюс, Хәзер чагыштырабыз. син Эльвина, әле мин аның белән футболда уйныйм. Без бит әле чагыштырабыз. Менә хәзер килгән кастингтагы студентлар, алар барысы да борчыла. Менә бу очракта ни эшләргә? аңлашылды. Эльвина, Данир һәм Филюс бәя бирә алмыйлар. Зөлфәт әфәнде сездән. Мен бу егетне коллегалардан айырмалы буларак белмим. Бәлки ишеткәнем бардыр кайдадыр. Минем бер генә теләк бар. Менә кычкырып җырлый башлыйсыз бит сез, әйме? Анда җөмләнең бер сүзен кычкырырга кирәк түгел, аны туган як кырлары дип җөмләсе белән нитергә кирәк аны. Дип уйлыйм мен. Шуңа күрә игътибар итегез әле, яме? Лина тоже не знает Игоря и сейчас даст свою оценку. Да, знаете, я как-то сейчас от всех слышу, что вы достаточно известны, вы уже выступаете, правильно я понимаю? В своих кругах знают, скажем так. Тогда зачем Лина вам- Ханом широко известны в узких кругах. Вот. Все, поняла. Ну, какая разница, все равно. А зачем вам конкурс тогда? Ну, реально, если у вас, видимо, все уже устроено, у вас есть концерты, все равно в узких кругах, неважно. Ну, мне хотелось бы дальше развивать свое творчество, показать свои песни людям. А мои песни знают только в узких кругах, это артисты. Конкурс «Я на ЛДС» показывает песни и других авторов. Других авторов? Конечно. Ну, я готов исполнять песни других авторов. Мгм. Хорошо. А вот второй вопрос. Вы вот, я не просто еще раз говорю, я же не видела, а вы все время закрывали глаза. Вы нас не хотите видеть? Нет, ну, Это такая ваша манера? это моя манера, да. Вы так всегда Я работаете? так настраиваюсь, и чтоб вот... А вот кто видел в узких кругах выступления? Так же с глазами было? И вот тут Я все думаю, немножко засомневались. здесь он еще и волнуется, все-таки и нас увидел, Слушайте, наверное. волнение забыли. Профессиональный человек выступал уже везде. Ну, что про волнение-то? Понимаете, я понимаю, 3-летний ребенок сейчас выйдет здесь и будет петь. Вот это волнение. А когда профессиональный уже считается в узких кругах человек, какое волнение? Я не знаю, мое мнение, минем фикер, Игорь, ул укырга кергәндә дә вокалист ең син, бала чакта да төрле бәйгеләрдә катнашканыңны беләм, Питрәштән бит туган ягың инде. Кешегә ошый, була бит шундый кеше менә, кемгәдер гомер буе укырга ошый, кемгәдер гомер буе катнашырга ошый. Менә Игорь шушындый форматтан миңа калса. Игорь катнашты, сез аның җырын ишеттегез, инде тавыш бирүгә күчик. Игорьне Яңа Йолдыз 3 проектына алабызмы, юкмы? Жюри әгъзалары барысы да сездән тора. Чираттагы этапка үтәргә мөмкинлек бирәсезме, юкмы? Зөлфәт әфәнде. Мин мөмкинлек бирәм. Филюс, Мөмкинлек бирәм. Эльвина, Бирәм мөмкинлек. 3 кеше әйе диде. Данир, Мин нәрсә дисәм дә алдылар инде сине. На всякий случай бирәм. 4 кеше мөмкинлек бирде. Лина, Ну, мне спорить сложно, когда 4 сказали «да». Даже если я скажу «нет», хотя мне ваши глаза были странные, вы на нас не смотрели. Но сегодня скажу «да». Игорь, күзне зур итеп ачабыз. Һәм алга таба чираттагы турга үтәбез.
туган көн. Бу бит келәттә шатлык, ике бәхет туган көн. Ике бәхет, ике шатлык, бу Худайның бүләге. Күктән җиргә индерелгән, безнең гаиләгә килгән. Ике бәхет, ике шатлык, бу Худайның теләге. Күктән җиргә индерелгән, безнең гаиләгә килгән. Алсу, рәхмәт, исәнмесез, Алсу. Жырнына келгәндә, әнинең дә туган көне, сезнең дә туган көнегез, һәм менә шулай ике туган көн бергә килгәннәр бер көнне дип җырлады, әйме? Аңлашылып беткән кешеләргә. Данир, син тагын нәрсәләр аңладың? Озын проигрыш булганда, мин беренче генә сизгәнем түгел ул. Озын проигрыш икән, кызлар торалар, биякка кара, и обязательно менә шушы бер нәрсәдә нигә алай итәләр бөтенесе дә шушы. Ул Может, анда шебен йөридер өчен. мин теге менә торды, мәйтәм, хәзер кулы белән берне сапырып куя. Юк, бит әйтә, бәхет безнең өйгә килде ди. Юк, ул әле проигрыш вакытында дип әйтүем инде. Күктән индерелгән. Проигрыш Юк, әле вакытында. җырлый проигрышта, башламадың ага. син, но обязательно теге элек ярый инде Әлфия апа теге микрофонның шнурын сузып куя җайларак итеп. Монда шнур юк. Иң беренче шундый сораулар килде. Нәрсә турында җыр? Әни турындамы? Син дә безгә аңлата башлаган. Дөрестән дә мин күп сүзләрне аңламыйча калдым, чөнки артикуляция юк, барысы да о хәрефе белән. Сезнең музыка белмегез бармы? Әйе бар, но мин музыка буенча эшләмим бу вакытта. Юк, сез вокал буенча. Вообще вокал биттем 10 лет назад. Вокал мәктәбендә укыдың. Әйе, Ну, демәк, сәлтәмәт сез мәдәният. алган дәресләрне кабат искә төшерергә кирәктер дип Кирәк. уйлыйм. Әйе, Һәм инде спорим. мин сезне менә әгәр дә инде менә Сәлән сезне Яңа Йылдыз проектында күрәм икән, мин сезнең образыгызны бөтенләй үзгәртер идем. Чөнки бу күлмәкләрне мин алыштырыр идем. Чәчегезне алыштырыр идем. Шуңа күрә әле эшләргә алда. Әле бик күп эшләргә Әгәр дә сайлап алу туры үтсә, Әйе, әлбәттә, әйе. безнең Яңа Йылдыз проектның стилистлары образ өстендә эшләячәк. Әлегә хәзерге чыгышы буенча бәялибез. Зөлфәт әфәнде, Гомумән мин туган көннәрендә теге яратмыйсыз. яратмау түгел, туган көнне билгеләү ул бит вторник көнне туган өчен вторникны мактаган кебек килеп чыга. Туган гомумән теге карга 300 ел яши, ташбака 300 ел яши, аны бит туган көн дип озак яши. Безнең өчен ул бәхет. Күтәреп йөрүп булмый бит инде аны. Миңа җыр тәэсир итмәде берничек тә. Шуңа күрә ни әйтергә дә белмим. Лина, что скажете? Я хотела еще раз уточнить. Вы сейчас певица, поете? На данный этапе Не нет. ощущение, что нет. Нет. То есть вы потеряли вот это вот. Вы сейчас производите больше впечатление педагога. Когда, знаете, то есть педагог это закадровый человек больше. Артист все-таки он в зоне публичности. И ощущение такое, что вы все подрастеряли немножко, все, что, может быть, было у вас. Согласна. Филүс, өстәп куярга сүзең булмаса, тавыш бирә башлыйбыз. Зөлфәт әфәнде, Мин мөмкинлек бирмим. мөмкинлек бирмисез. Филүс, Мен мөмкинлек бирмим. бирмисез. Эльвина, Мин мөмкинлек бирмим. 3 кеше юк диде. Данир, Мөмкинлек бирәм. 3 тавыш юк диләр. Данир әйе ди. Лина, Знаете, пусть вас это обнадежит. Да, и я вас благословлю. Мой голос уже ничего не решит, ну, потому что уже все понятно. Но я хочу вам дать шанс, любимое слово здесь у нас, и возродить и вдохновить вас. Я даю вам шанс сегодня. Алсу, бу минемчә яхшы этәргеч, шулай бит. Монда калмыйсың, ләкин син молодец дип сине алга җибәрәләр. Алсу белән саубуллашабыз, проект алга таба дәвам итә.
Fikrin korkutma, ben almışa dınla. Bu bit olsamana, sen dolaştın jara. Sayrası sen dolaş, dağıtan şarkılarda. Sayra, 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 sen tuğan yaklarda. Güzel, rahmet. Rahmet, biz to'xtatamiz. Shulay birda bir shilma. Ayda Elvindan boshlaymiz. Elvina har vaqt hazır. Güzel. Бик шибәрс. Ничә яшь сиңа? 28. 28. Тембрың матур. Динамика җитми. Менә кайбер сүзләргә акцент ясарга кирәк, беләсеңме? Интонацион рәвештә. Булды, чиста булмаган ноталарыңда булды. Менә әзрәк булышырга кирәк, ярдәм ит. Чөнки былай да җыр тыңлаганда теге сүзләрне кабул итү авыррак. Шуңа күрә кайбер сүзләрне, менә кайбер түгел, мөһим сүзләрне, аларны интонацион рәвештә җиткерә белергә кирәк, диясем килә. Лина? Знаете, есть артисты, которые делятся на артистов-солистов, а есть артисты, которые являются либо бэк-вокалами, либо участниками группы. Вы всю жизнь солистка? Да. Но вот для солиста необходима харизма, такая яркая индивидуальность, особенность для того, чтобы запомнить. Пока у меня ощущение, что вы хорошая солистка группы. Вот прям реально. Да, как бы собрать девичью группу вокруг вас, и вы очень неплохо смотритесь. Потому что для сольной истории нужно так достучаться туда, куда-то далеко. А у вас пока все это очень в режиме ансамблевого звучит. Поэтому вот просто подумайте об этом. Может быть, вы, так сказать, найдете какую-то опору, силу. Потому что для того, чтобы быть солисткой, нужна сила и опора. Да, пока я вот вас ее не чувствую. Зөлфәт абый. Сіз сахнада өзіңізді бек әйбәт матур тұтасыз. Сіз шыққанда мұндай güzel зат, мен айтам, теге шет елден келген қызға да ұқсаған, мен сізден күткен емнен башқарақ материал. Недер теге юғарырақ дәрежеде деп айтасыз келе, мен қызығырақ материал күткен едім. Сіз шықтыңыз да тақмақ кебек жырлай башладыңыз. Әмма сәхне сезгә бик килешә. Шибәрлеге һәм буе һәм фигурасы буенча 100%. Данир? Чиста тотармы үзең, шуны гына беләсем килә минем. Бер 7нче бабаң үзбәк, я... Данир һәм үзбәк тамырлары эзли һәрбер кешедә. Синең 7нче бабаң үзбәк түгелме? Матур, тешләрең тип-тигез балкып тора. Тавышың да, энергетика дигән әйбер бар әле. Менә ул миңа җитмәде. Güzel. Жюри биргән бәяне ишеттең. Хәзер аларның тавышларын тыңлап китәрбез. Тавыш бирү процедурасы башлана. Алар сине я алга таба үткәрәләр, я юк. Зөлфәт әфәнде? Мин мөмкинлек бирәм. Зөлфәт әфәнде сиңа алга таба үтәргә мөмкинлек бирә. Филүс? Мин мөмкинлек бирмим. Юк. Эльвина? Мин мөмкинлек бирмим. Инде ике кеше юк дип әйтте. Данир? Мин мөмкинлек бирәм. Ике кеше мөмкинлек бирде. Ике кеше юк диде. Лина? Ну, я свое мнение сказала вам, да, поэтому я жду вас как солистку. А сегодня шанс я вам не даю. Шуңа күрә güzel, рәхмәт, без сиңа уңышлар телибез һәм проектта сау бул дибез. Ey sen yaşlık, güzel yaşlığındı. Jırlarıma kuşup jırlıyman. Ming sınavdan tırgan turmuşumdan. Bu dünyadan hiç de duymayman. Ömer, Ömer, Ömer ötebilsen. Utanmayman yıllar ötkenige. Yaşayım
сулыйм хәмедә бәхетлемен Кояшлы көннәрем үткәндә Гомер үтә бирсәң Уфтанмыймын еллар үткәнегә Яшим сулыйм хәмедә бәхетлемен Кояшлы көннәрем үткәндә Рамис хисләнеп кенә киткән иде. Рамис, Моторчы кабынганда без сүндердек, әйме? Булай бала чакта Айдар абыйны тыңлап үскәнсең, ул басып торышы жаныкы шундый теге. Гәүдәсе. Бераз карап яратайм. Шул шырак инде монда теге менә. Гәүдәң булмаса да тавышың бар. Рәхмәт бик зур. Теге массасын әйтәм инде. Рифат Зариповның яшьрәк варианты. Эльвина? Нәрсә әйтәсем килә? Бик шундый позитив номер булды бу. Үзең матур, тавышың матур, кыяфәтең матур. Бик рәхәтләнеп карап утырдым. Инде үземнең фикеремне соңрак әйтермен. Филүс, нәрсә диярсең? Беренче тапкыр күрүм түгел. Бүтән конкурсларда шулай күргән бар иде. Айма, һәм инде шулай булып чыга инде. Мин хәзер күзәтеп барган кебек. Синең үсешеңә ул вакытта уялып кына чыга идең. Хәзер инде берникадәр теге Син аны беләсең каяндыр, әйме? Конкурсларда очратканым бар иде. Шуңа күрә беренче күрешүм түгел дим бит. Һәм кыюлык алгансың, ләкин монда килеп бу җыр минем начар дип әйтмим, ләкин син яхшырак булдыра алганыңны, яхшырак үзеңне яхшырак яктан тагын зуррак мөмкинчелекләреңне күрсәтердәй җырчы икәнеңне беләм. Менә шуларны күрсәтсәң, бәлки яхшырак табылыр иде. Зөлфәт абый. Бу җырның авторлары кем? Бу җырның авторлары сүзләре Гөлфия Шакирова, көе Илнат Фархуллинныкы. Менә ул яхшы гына җырлар яза бугай ул җегет име. Әмма менә монда менә бу очракта минем һаман теге шул менә тавышы әйбәт менә бу егетнең име, әмма материал юк. Әйбәт кенә шәп кенә җырлый белә торган артист булырдай кешеләргә бездә рәхәтләнеп җырлардай җырлар җитми. Шулай бит Филүс име. Материал юк, алар менә бер-берсенә охшаган җырлар, Лина, ваше слово. Знаете, вот просто как совет. Дело в том, что уже с грандиозного опыта работы с артистами есть очень хороший момент, который артист должен помнить. Это веселые песни мы поем с грустинкой, а грустные песни мы поем с веселинкой. Тогда получается второй план. А вы начали, все понятно было изначально. И отсюда исполнение превратилось в такое, знаете, немножко, такой как скетч. Мы же говорим про артистизм и говорим про вокальный конкурс. Поэтому если вы будете вот тут, песня, казалось бы, веселая, должны быть разные песни, веселые и так далее. Вопрос исполнения. Если вы несете веселую песню, то тогда вот тут должна быть история, которая немного печальная. И тогда мы, как зрители, вас проникаемся, мы не можем понять вашу тайну и следим за вашими даже движениями, понимаете? Вам вот этого не хватило. И поэтому в целом у меня было ощущение, что я на конкурсе «Минуты славы». Но ни в коем случае, как на конкурсе вокальном. Рәхмәт, Рәмискә биргән бәягез өчен әйдәгез тавыш бирик һәм Рәмиснең алгагы этапка үтәме, юкмы икәнлеген ачыклыйк. Зөлфәт әфәнде. Мин мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәсез. Филүс. Бу юлга мөмкинлек юк. Мөмкинлек бирмисең. Әлегә бергә бер. Эльвина. Мөмкинлек бирмим. Бергә ике тавыш каршы. Данир. Миңа калса, менә Филүснең сүзләрен әйтәсем килә инде. Мин беренче тапкыр сине күрәм. Беренче күрүгә инде Филүс
тагын да яхшырак булдыра аласың диде. Менә шул алганыңны минем күрәсем килә, шуңа күрә мин мөмкинлек бирәм. Рәхмәт бик зур. Икегә ике. Ике кеше әйе диде, ике кеше юк диде. Лина хәлиткеч тавышын бирәчәк хәзер. Я вам шанс даю. Рәхмәт. Dağlarının başında oturup oyladımlar, oturup oylar için üsken iken bu yıllarım oturup oylar için üsken iken bu yıllarım. Talyan garmon tellerinde oynay biş parmakına ağaç yaprakları kübük sargayam salmakına ağaç yaprakları kübük sargayam salmakına. Әйдәгез дуэт эшләп карыйбызмы? Филус Кахиров һәм Илсаф. Менә шулай импровизацион рәвештә. Икегез бергә. Гармон бәләкәй булса да, әйтә ул кирәкләрен, сикереп суларга төшәрсең, янса яшь йөрәккәең. Сикереп суларга төшәрсең, янса яшь йөрәккәең. Басу капкасын чыкканда күтәрелде томаннар. Дөнья хәлен белеп булмый, сау булыгыз туганнар. Дөнья хәлен белеп булмый, сау булыгыз туганнар. Молодец! Рәхмәт, Илсаф. Синең белән сау булашабыз. Шаярам, тыр, bir кояда китме. Олар рәхмәт әйтеп, риза булып китмәкче булып ята. Зөлфәт әфәнде, нәрсә диярсез? Мин тавыш бирүне көтәм, миңа бик ошады. Бик ошады. Җегетләрчә, татарча. Данир, бу шулай халык җыры. Халык җыры. Ну, нәрсә дип, менә әлеге вакытта минем нишкә күңелләремнең кылларын тибрәндерде. Син хәзер әйтмисеңме, бу бит 60-нчы еллар. Менә әйтәлмим хәзер. Просто менә мин күз алдыма килә. Мин кайтам Хазнакайга. И әни әйтәсәк, син дивана нинди җигетне керттермәдең, хәзрәк син. Просто хәзрәк башыңны эшләт инде диешәгеме? Әле теге кызлар өчен ләгәшәк әле миңа. Ну бу егет өчен эләкмәсен дисең инде. Шулай дип уйлыйм. Рәхмәт, Данир. Эльвина. Халык җыры. Юк, тавышына килгәндә минем гомумән мин бик яратам халык җырларын. Тавышы шәп,
Көчле яшь. Ничә яшь сиңа? 18 yaşına ni бара. 18 яшь. 18 яшь кенә бит әле аңа. Тавышы шәп, тембры матур. Бар, ну менә тавышына килгәндә. Әмма дә ләкин менә мин карап торам җырны, менә аның бар теге тиз җыры булды бит инде җырның. Ике төрле характер бу җырда. Ул үзгәрмәде сыман тоелды миңа. Менә ничек чыкты? Үзгәрмәде ул. Үзгәрмәде. Ага, рәхмәт. Һәм шуңа күрә әзрәк мин уйлап торыйм әле менә. Филүс? Минем әйтәсе калмагандыр инде. Без бит Чыктың җырлады барсы бар инде, бар. Дөресен әйткәндә, 18 яшь, әле яшь инде ул. Әлбәттә аның тәҗрибәсе юк. Менә җырның әкрен беренче куплеты әкрен бара, анда кемнән тыңлап өйрәндең микән ансын белмим. Әйтмә дә кирәкми дә, аннан соң коллегаларым ачуланырга мөмкиннәр шуңа күрә. Бераз ноталарында карап шәрә кирәк һәм элекке башкаручыларны тыңларга кирәк. Менә ушулык Илһам Шакир, анда үзгәртергә кирәкми. Мелизматик белән үскә китәсе җирендә, киресенчә нотасы буенча син аска китәсең нишләптер. Ул халык кием бозырга берничек тә профессионалның да хокукы юк. Хокукы да юк. Мин беләм кемне тыңлаган. Ансы менә син белеп кенә кал. Шуңа күрә элекке җырчыларны тыңлап өйрәнергә кирәк. Бу синең өчен дә әйтәм, кемдер менә бүген телевизордан безне карап утыра, һәрбер җырчыга әйтәм, бу халык җырларын элеккеге безнең дахи бөек җырчыларыбыздан гына өйрәнергә кирәк. Чөнки без бу җырларны бозырга берничек тә бернди хакыбыз юк. Менә шул теләк сиңа. Абылай тавышың бик матур. После вашего высказывания уже начнем. Слушайте, я понимаю, что я попадаю куда-то великое. Тут так все прямо. Но можно я буду немножко злой? Ну, кто-то должен быть, правильно же? Согласитесь? Вам 18 лет, я уже говорила. 18 лет надо выглядеть, чувствовать, подавать себя согласно с этого возраста. Понимаете, бабайка быть это слишком рано. Поэтому ощущение, когда вам сказали, сколько вам лет, все 18 такие, да ему еще 18. А чего радоваться-то? Вам 18 лет, вы должны и подавать себя как 18 лет. Потому что, как вы поете, 18 лет, это ценнее, чем то, что, грубо говоря, вы себя представляете большим бабайкой, такой поет песню. Я вас умоляю. Наоборот, хорошо. Для молодежи хорошо. Вы подаете хороший пример. И вы это делаете хорошо. Но ваш сейчас внешний вид обманывает нас. И поэтому, соответственно, получается, вам не 18, на вид я могу вам дать где-то 26-27. Такое, знаете, уже, но реально. Это категорически нельзя артисту. Артист должен все-таки чуть-чуть соответствовать реальному возрасту. Иначе я вам задам вопрос, что вы будете делать 26 лет? Такой пузикой уже будете выходить такой, да? Нет. Покажите пример 18-летнего шикарного артиста, который так поет прекрасно. Плюс у вас была удачная песня, медленная. Но, думаю, раскроется сейчас быстрым. Обалденно. Вы отлично вошли в быстрый вариант. Вы отлично переуплотились. Все было, все инструменты актерские работали прекрасно. Но вот этот момент, который помните об одном, что вам 18 лет. Тавыш бирә башлыйбыз, Зөлфәт абый. Мин мөмкинлек бирәм. Бирәсез. Филүс. Мөмкинлек бирәм. Эльвина. Мөмкинлек бирәм. Данир. Мөмкинлек бирәм. Лина. Ну, поскольку уже очевидно, что вы стоите в лидерах, я из-за костюма скажу нет. Порадуйте меня в следующий раз. 18-летием, вашим кайфом, чтобы мы просто глядели на вас и радовались. Дайте радость нам. Сегодня я вам шанса не даю. Илсаф, фикерләрне ишеттек, 4 кеше әйе диде. Шуңа күрә син Яңа йолдыз проектның чираттагы этабына узасың һәм без әле кабаттан очрашачакбыз Алла берсә. Бик зур рәхмәт сезгә. Кышкыра сирәк кенә, сагнуын сөйләп кенә, килсәң иде иркәм яныма, көлемсерәп кенә. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе тилмәреп,
sahrı мәңгі туймас Күзләрем сине күрер Эзләдем бәгырем сине Еллар буе тилмәрәк Туймас сахры мәңгі туймас Күзләрем сине күрер Коллегалар, кем башлый ала, кемнең фикере әзер, һәм кем хәзер микрофонны кулына ала? Әйдәгез мин. Әйдә, Эльвина. Бик матур тембр. Мин гомумән шундый түбән тембрларны яратам. Әмма дә ләкин миңа ничектер бу җырда динамика җитмәде кебек. Барысы да шулай бик матур гына, теге шишмә акан сыман агым су булып ташый тавышыгыз. Әмма дә ләкин менә әзрәк миңа җылылык җитмәде. Хәрәкәтләрме, җылылыкмы? Җылылык җитмәде. Аннан соң ниндидер контакт булмады шикелле. Менә мин шулай дидем, бу җырны мин үзем дә башкарырга бик яратам. Шуңа күрә бу җыр миңа бик якын. Менә шулайрак фикерем. Рәхмәт. Филүс, сиңа җылылык җиттеме? Миңа да менә тигез генә. Менә бу җыр ул татар җырларын барсында менә әйтәләр бит, минем фикерем, джазга салырга ярамый мәсәлән. Менә бар төрле проектлар, кайда бүтән татар халык җырларында джазга салып куялар әмма. Ә менә бу җыр аны нәрсә эшләтсәң дә ярый. У миңа калса ул төрле нигә бара, юнәлешкә. Әйбит, шу уникаль җырларның берсе. Һәм бу җырны булай басып кына, теге матур гына әйтеп җырлый торган җыр, матур гына әйтеп, бәлки дөрес әйтмәймдер инде. Булай гына җитми. Хәрәкәтләр җитмәде. Монда хәрәкәт кенә түгел, подача. Монда менә эзлисең икән бәгыреңне. Әйме, син аңа эндәшәсең икән, син аңа эндәшергә тиешсең, әйбәтләп. Аны хәтта Илһам Шакиров классик юнәлештә җырласа да ул аны, ләкин ничек җиткерә ул аны? Ул бит чыннан да Илһам абыйга ышанып куясың. Менә шушы миңа җитмәде. Рәхмәт. Лина сидит, соглашается, говорит да. Согласна? Конечно, слушайте, да, абсолютно полностью согласна. Но если говорить про ваше исполнение, да, не ссылаясь на источники, не ссылаясь на аранжировку именно этой песни джазовой обработки, честно говоря, я вас так и не поняла. По большому счету артист выходит, это не важно, на кастинге или на концерте, первые 15 секунд он должен произвести впечатление. Это такое универсальное время, которое, знаете, вот захватить внимание. Потом уже, если захватываешь внимание, мы начинаем улетать, смотреть лампы, я не знаю, все что угодно, операторов и так далее. Вот в вашем случае первые 15 секунд вы меня не захватили. Вам не удалось это сделать. То есть, что вы были, что вы не были. Бу миңа бик таныш җыр, мин аны безнең татар сәнгатендә дип әйтик инде, белгәнемчә беренчеләрдән булып степ белән берлектә теге беренче генә әйтүем түгел инде, тавышым минем дә әллә ни түгел. Шуңа күрә теге җырлап бетерә алмасаң бии бетер ди миңа Салат абый. Минем андый наставникларым булмады. Гафу итегез. Шуңа күрә мин әйтәм бит, мин тыңлыйм сине, мин тавыш буенча төгәл мәгълүмат бирә алмыйм. Бәлки ялгышамдыр. Менә Эльвина әйтте бит, югыйсә түбән тембрың яхшы дип. Тик мине дә алмады. Ул бит җырны аранжировкасында күңеллерәк итеп була иде. Исполнение тоже теге үздереп җырлап була иде. Ә синең теге просто мин барам машинада Relax FM менә тыңлап барган кебек. Зөлфәт әфәнде, ни дияр, фикерләрне җөпләп, сүзне аңа тапшырыйк. Монда мондый рамкаларда үзеңне күрсәтү бик авырдыр инде, шуңа күрә мин хәлен аңлыйм бу кызның. Шуңа да аңлап бетер булмый, мөмкинлекләрен тавышы матур икәне күренә, ишетелә. Шундан башка бер сүз әйтә алмыйм. Рима, жюри әгъзаларының фикерләрен белдек инде, тавыш бирергә күчик, алар сиңа алдагы этапка үтәргә мөмкинлек бирәме, юкмы? Хәзер барысын да белербез. Зөлфәт әфәнде, сездән башлыйбыз. Мин мөмкинлек бирмим. Филүс. Мөмкинлек бирмим. Эльвина. Мөмкинлек бирмим. Данир. Бу әйбер сине көчәйтәчәк кенә бары тик. Мөмкинлек бирмим. Лина. Я вам шанс не даю. 5 кеше, 5-се дә юк дип җавап кайтарды. Шуңа күрә Рима, без синең белән сау булашабыз. Рәхмәт, уңышлар.
Biz uçraştık birge İsinde mi sen unutmadın mı Şu günün saflığı senin göz karашın Yüreğimde kalgan yıl hatırga deli Zinhar için seni yonşutma mini Kaldır mini yarma yüreğimde Zinhar için seni yonşutma mini Kaldır mini yarma yüreğimde Рәхмәт, Алинә. Алинә үзенең анкетасында язган иде, җырлаганда мин үземнең энергиямне бирәм һәм тамашачылардан да энергия алырга телим дип. Жюри әгъзаларына энергия ала алдыңмы? Ала алдым. Бәлки мин уйлыйм, уларга эмоциямды yetkерә алмадым дип. Җиткерә алмадым дип уйлыйсың. Әйдә, алардан сорыйбыз һәм барысын да беләбез. Зөлфәт абый, эмоциясын җиткерә Сез алдымы? кайдан? Башкортстан. Башкортстаннан. Салават шәһәре. Сез татарча җырладыгыз бит хәзер. Әйе. Анда Ләкин сөйләшкәндә башкортча сөйләшәсез, димме? шигырының авторы кем? Мин үзем. Менә сез анда менә җырлыйсыз. Без очраштык бергә. Мы встретились вместе. Дигән мәгънәдә килеп чыга. Без очраштык, ул булды, очрашты, инде очраштык. Аңлашыла. Без очраштык бергә булмый. Ул неграмотно уже. Аннары алҗытма дигән сүз буларга тиеш янда сезнең җырдаймы? Син йончытма дигән ул бәлки дип ишетелә. Йонсытма дигән һүз. Ни нәрсә? Йонсытма. Җафалама дигән сүзме ул? Йонсытма. Баран дисез. Менә Не мучай. Йонсытма, Данир. Аңлашылды. Яфалама була инде. Менә җыр текстларына һаман теге игътибар итәсе килә. Көендә үзегез языгыз. Үзем. Тавышыгыз кызыклы сезнең. Әмма материал, бәлки сез профессиональ композиторларның җырын башкарырсыз. Зөлфәт абый, шуна да менә нәрсә әйтәсем килә. Бу кызның шундый теге матур тембры, гомумән шундый көтелмәгән тембр. Тавыш. Бүген әле без беренче ишетәбез мондай тавыш. Тирән тавыш. Миңа калса, әле ул эзләнүдәдер дип уйлыйм мин. Чөнки аңа башка җырлар биреп карасак, башка авторларны, гомумән аның белән эшли башласак, миңа калса шундый кызыклы продукт. Мөмкинлекләре бар, тавыш кызык. Синең якташың Филүс нәрсә дип әйтер икән? Менә коллегалар әйткән сүзләрне үзем дә уйлап утырам. Беренче авазы әле сәхнәгә чыккач та мәйтәм тембр китте, шундый түбән, анда әле ачылып бетмәгән күпме ахаңнар дип әйтимме соң, әле безгә җитеп тә бетмәде. Бәлки ул җырның башында шулайдыр да уртасы, азагы бар, бәлки анда ниндидер бер ачыла торган урыннары бардыр, ансын да белмим. Модуляциялар, может быть, тагын ниндидер кульминациялар бардыр анда. Бәлки шунда ачыласы булгандыр. Бәлки бу җырны тыңлап та бетерәсе кирәк булгандыр. Шуңа күрә, ләкин эмоцияларны барыбер җиткереп бетермәдең, ансы үзең дә әйттең, ансы да бар. Шуңа күрә, белмим, менә хәзер коллегалар тагын нәрсә дип әйтерләр һәм нинди нәтиҗә чыгардылар. Данир бик җитдиләнеп утыра әле, бик җитди син, Данир. Анкетада әйттеләр теге, ярата эмоция белән бүленергә. Эмоция минем өчен барыбер. Ул җамна монда эмоция җибәрде. Ул миңа менә шундыйрак җибәрде. Җибәрде. Ну, бая теге Сүлпән җегет белән Эльвина әйләнеп кергәч әзрәк үзгәрде бит теге җегет. Может, мин дә чыгып карыйм микән? Син дә әйләнеп кергәнче буласың. Лина, позволим Даниру, он хочет тоже станцевать или спеть вместе. Лина ханымның тәҗрибәсе күп, ул нәрсә әйтер инде. Мин просто Всё. Может, не будем рисковать? Алина,
Данирны синең яныңа чыгарып, җырлатсак, башка эмоция барлыкка килер дип уйлый жюри әгъзалары һәм Данир үзе. Эшләп карыйбызмы бу экспериментны? Әйдәгез. Әйдәгез һәм бергәләшеп әлеге экспериментны тормышка ашырыйк. Данир Сабиров һәм Алина. Почему я делаю это упражнение для вас и почему Данир вышел? А у меня ощущение, что вы слишком в себе. Хоть вы и написали, я даю энергию, там отдаю энергию и так далее и тому подобное. А мне вот не хватило вашего обмена. Вот не хватило. У вас все красиво. Мне очень нравится ваш тембр. Хороший. Вы очень красиво смотритесь, правда, такая вся. Вот вам не надо двигаться, но вы отдаете, вы видны, понимаете? Но меня интересует, поскольку у нас будут конкурсы связаны и с дуэтами, там, да, и с ансамблями. Короче, нужно... Все равно сцена — это такая вещь, она... В ней есть энергия, даже здесь. Поэтому задание такое. И тебе, Данир, такое задание. Вы сейчас вдвоем, она поет, а ты вместе с ней. Оттуда вы поете, все точно так же, доходите вот до сюда, до нас. Ваша задача — передавать друг другу стаканчик, не пролив ни одной капельки. И если я увижу одну капельку на полу, я эту стакан вылью вам на голову. Одну капельку, хорошо, Филюс. Я вот так хотя бы хорошо, поймаю. Ты поймаешь на воздухе, отлично. Ну, я утрирую, конечно же, что я ничего не вылью, но для того, чтобы вы понимали, вот это вот я хочу для вас специально это сделать, чтобы вы, передавая стакан, вы понимали, что это энергия, понимаете? А Данир в этом плане великолепный партнер, я так понимаю. Смотри, не пролей. Все детство меня мама ругала из-за того, что я всегда проливаю. Шатыр деген сөзін ешіткеніңіз бар ма? Менің мына қошам атым шатыр еді. Уменьшается все. Кто-то пьет тихонько. Филюс, тихо, Филюс, уйди. На стакан смотрите. Передавайте. Молодцы. Гениально. Давай, вся в стакане, давай. Давайте, сюда. И ставьте вот сюда. Ей. Она поставит. Браво, ты гениальная. Это очень сложное упражнение. У меня не все артисты это исполняют. А голос хороший, конечно. Голос красивый. Голос шикарный. А ты как там себя чувствовал, скажи? Ой, очень. Я прям волновался. Потому что вдруг я за стаканом слежу. Хорим ты стакан там. Филисан суын ішіп те қарады, үстін әзірек кенә киметіп, ләкин Лина үстеп бәрібір суны салды. Вы поняли, да? Вот вы сейчас сделали очень многое. А если представьте потом, когда будете, вы же не будете все время со стаканом ходить. Представьте, что он у вас, и вы как бы этот стакан передаете всем, кто присутствует в зале. И у вас это получается великолепно. Вы просто красивые в этом. Тауыш беруге әйе? Жоқ. Данир? Келесі турға ұтса, шилек білән өтіп қарарбыз. Киенті шилек білән. Әйе, татарша. Татарша айтырып. Зülfiyat абый, башлайбыз сездән. Үзе затлы, тавышы да матур, мөмкинлек берем. Мөмкинлек бирәсез. Рәхмәт. Филюс. Бу кадәр кыю булган өчен дә мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирә. Рәхмәт. Эльвина. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмей. 2-1. Данир. Бергә суларга бардыгыз. Сезнең бик күбәй бер бәйле. Бергә сулардан кайттыгыз. Мен инде нәрсә дип әйтим инде? Бирәм? Бирә? Рәхмәт. Әлегә эшкә бер индеме? Алина. Слушайте, ну я даю, конечно, шанс. Да. Вам спасибо. 4
жюри әгъзасы сиңа мөмкинлек бирде. Бик күп вакытларын сарыф итте. Димәк, Алина, рәхим ит. Зур рәхмәт. Кастингның 3-нче көне тамам. Кәнәфиләр буш, жюри әгъзалары таралышты, егет, кызлар сайланылды. Ләкин сайлап алу этаплары әле алга таба дәвам итәчәк. Исегезгә төшерәм, җиңүче бары тик бер генә булачак. Җиңүчегә Барсмедиа компанияләр төркеме җыр яздырып, клип төшерәчәк. Һәм иң мөһиме, әлеге җиңүче халыкара татар җыры эстрада фестивалендә катнашу мөмкинлегенә ия булачак. Ләкин вакыйгаларны ашыктырмыйм. Алда бит әле башланмаган көннәр бар. Сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова идем. Сау булыгыз. Яңа